Тарихка таянып киләсәккә атлау. Без Башкортлар проекты Башкортстанның төньяк көнбайыш төбәгенә милли асылын танытуды максат итә. Һәм эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстанның стратегик тикшеренүләр институты социаль-мәдәни анализда үҙәге итәкчеһе, тарих фәннәре кандидаты Юлдаш Юсупов. Юлдаш Мөхәммәтович, Һаумыгыз. Шулай итеп, без Башкортлар проекты бына шундай йыйынтык әзерләгән махсус рәвештә төньяк көнбайыш тәяшәүче милләттәшләребезгә. Һәм ул бүген презентацияланып беттеме әле райондар буйлап? Әйтергә кирәк, бу брошюра күп елдарның эшенең һөҗүмтәһе дип әйтергә була. Шундай рәвештә ул әлегә вакытта басылган. Стратегик тикшеренүләр институты тарафынан ул эшләнгән һәм басылган. Һәм Корылтай әлбәттә монда Башкорт Корылтайы, Бөтенья Башкорт Корылтайы әлбәттә монда әүдем шулай ук катнашты. Һәм әлегә вакытта безнең төп максатыбыз безнең гыйльми информацияны, тарихи информацияны ябайлаштырырга һәм райондарда яшәгән краеведтарга һәм калган кешеләргә yetkерергә. Шуңа күрә бу брошюра шулай ук ябай телендә язылган, монда инфографика бар, карталар бар. Һәм шулай ук без әлеге вакытта былтырдан башлап презентацияләрне үткәрәбез. Дөйем алганда 20-нән ашу презентация үтте. Әле тамамланмаган, улар дәвам итә. Һәм беләбезсә бит инде райондар буйлап йыйындар, роза райондар үткәрәбез. Һәм шунда без шулай ук ашу брошюраларны презентация итәбез. Презентация үткәрәбез. Кайдан аларга мөмкин бу брошюраларда? Без аерым библиотекаларга, китапханаларга димәк таратылган. Китапханаларга yetkерәбез, мәктәпләргә һәм мәдәният учрежденияларга yetkерәбез. Шулай ук безгә килгән ошо розар йыйындарына килгән делегаттар шулай ук раздаточный материалларда шулай ук ошо брошюралар бар, таратыла. Бына сынапта һоңгы вакытта телдең диалектлары турында әңгәмәләр һәм розар хәрәкәте турындагы һөйләшүләр, гомумән йыйын, розар хәрәкәте йыйыны үзе бик популяр булып китте. Был бына стратегик тикшеренүләр институты галимдары тарафынан, гомумән галимдар тарафынан төшергән инициативамы, әллә халык та үзем кушылдымы бу йыйындар хәрәкәтенә? Монда әйтергә кирәк, розар хәрәкәте ул галимдардан башланманы дип әйтергә булалар. Ул җәмәгатьчеләр башланулар һәм быел гына, я былтыр гына ул башланманы. Хатта 90-нчы елларның башыннан Юрматы районының вәкилләре йылып ошо беренче розар кордарын үткәрә башлагандар. Һуңнан бит инде табыныры кушылды бу хәрәкәткә, розар хәрәкәтенә. Меңдәр бик әүдем катнаша башлаганнар бит инде. Һәм 2010 еллардан башлап, 10-11 елларда бит инде көнбайышта бик әүдем шундай йыйындар үткәрә башлагандар. Мәсәлән, 2011 елда Гәрәй Ырваның йыйыны үтте, Актаныш баш авылында, Краснокама районында бит инде төрле райондардан делегаттар килгәннәр. Хатта Татарстандан да, Актаныштан килгәннәр бит инде, беләбез, Актанышта шулай ук Гәрәй Ырва вәкилләре эшләр бит инде. Алар шулай ук катнашкандар. Һәм шул вакыттан бирле, 90-нчы еллардан бирле әйтергә кирәк, безнең ошо ыру хәрәкәте, ыру кордары үтә баралар. Ләкин быелдан башлап Корылтай тарафынан, Башкорт Бөтендөнья Корылтайдан үтенде тарафынан әлеге вакытта ошо йыйындар системага халынды. Һәм системалар рәвештә алып барыла. Шул юсыкта үтенде безнең геральдика үсеш алды дип әйтергә була. Розар картаһы бик үзенчәлекле шулай. Розар картаһын шулай ук стратегик тикшеренүләр тарафынан төзенүк һәм Корылтай тарафынан ул таралып бара бит инде. Бына ошо розар картаһына карап үзенең ырыуын таныган яки кызыксынып алып киткән кешеләр булдымы? Әлбәттә, бик зур кызыксыну уята бу карта. Ягъни без бит инде презентацияларга розар кордарына алып киләбез безнең баннерды карабыз бит инде карта менән. Һәм ул бик зур шундай баннер булып тора.
пресвол рәвешендә, һәм кешеләр гел анда кешеләр тәнәфестә, курга тиклем, тәнәфестән һуң ошо карт алдында йыелып, бәхәсләшәләр, кем, кайдан, ниндәй авылдар бар икәнлеген, шуңа күрә бик зур кызыксыну уята. Битараф калдырмай кешеләр. Битараф калдырмай әлбиттә. Геральдикага килгәндә, бына ул да шулай ук бик кызыклы, бәхәсле мәсьәлә, чөнки әлбиттә бик кызыклы. Ырулар тамгаһы бар. Әйе, анда без белебез бит һәрбер ырауның үзенең атрибуттары бар. Ну, гыйльми ни менән, тел менән әйткәндә инсигния. Инсигния атрибуты права әйтергә кирәк инде. Алар һәрбер ырауның кошы, агасы, тамгаһы, ураны булырга тиеш. Кайбер вакытта хатта хайманы бар. Хават хайманы бит инде. Без борынгы шәҗәрәләргә таянып, кыса сиңгезнәмәгә таянып, урта буаттагы саганакларга ошо атрибуттарды алабыз һәм бүгенге геральдика традициясына без халабыз. Геральдика рәвешенә. Безнең менән бик әүзем эшләй безнең профессиональ геральдист, ул член правления геральдистов России Кирилл Переходенко, ул Мәскәүдә яшәй, Мәскәүдәге белгес. Ошо нейде хәрәкәткә ул бик әүзем катнаша. Ыруларның гербы, әлбиттә, алар ырулар кордарында хайландылар, расландылар. Әйтергә кирәк, гербтарның төп айырмаһы без беләбез бит инде, аларның шәхси гербтар бар. Анда ырулың гербы, димәк. Әйе, бар муниципаль гербтар, дәүләти гербтар. Был бит инде ыру гербы, ягъни тик уны ыру гына расларга тиеш. Ыру гына йыелып, делегаттар йыелып, шунда гына ул раслана. Һәм расланды, димәк, кабул ителде. Әйе, кабул ителде, һәм әйтергә кирәк, ул Рәсәйдә беренче претендент булып тора. Һәм ырулар янында тагыла ыру башы раслана. Менә был күренешне инде кабул итәргә, ул ырулар теле менән әйткәндә бей функциян үтәйме, гомумән нинди талаптар ыру башына? Әйе, урта буаттагы башкорт бейҙәренә тап килә, ыру башлыктары бит инде. Ягъни, ләкин әйтергә кирәк, монда ыру башлыктар гына түгел, монда без общественный совет шулай ук һайлайбыз. Чөнки бер кеше уны шундай катмарлы, бик мөһим эште бәлки алып бара алмастыр ул бер үзе, әлбиттә. Шуңа күрә общественный совет һайлайбыз. Ямагат советы һайлайбыз. Һәм шунда 7 кешенән 15-кә, хатта 20-гә тиклем yetkерәләр бит инде. Шунда кешеләрне һайлайбыз. Алар бик үзләренең эшләрен күрһәткән кешеләр анда керәләр. Гейен ул снапта популяр халык байрамдарының береһе, безнең халыктың тагыла бер байрам бар, ул Һабантуйдар. Һәм белебезсә, яңрак кына Бөтенләй башкортлар корылтайы Һабантуйдарды яңа форматта үткәрергә тәкъдим итә. Нинди ул яңа формат? Монда әйтергә кирәк, ошо безнең ыру хәрәкәте, бәлки ошо Һабантуйдар менән тыгыз бәйләнештә булырга тиештәр, һәм без әйтеп үткән ыру башлыктары һәм ямагат советтары шулай ук ошо Һабантуйдың оештыруында, уның әйтергә кирәк идеяһында, идеологияһында бик зур өлеш кертергә тиештәр дип әйтәм инде, ышанабыз инде. Әйтергә кирәк, яңа форматлы Һабантуй, ул ябай тел менән әйткәндә, ягъни һәрбер подворье, һәрбер тирмә ниндәйдер ямагат коммерция нигеҙендә услуга хеҙмәт күрһәтергә тейеш. Мәсәлән, нинди хеҙмәттәр? Мәсәлән, общепит ниһендә бит инде туҡландырыу мәсьәләһендә бит инде. Мәсәлән, ниндәйҙер ғаилә керә Һабантуй майҙанына бит инде, анда эсе бит инде, белебезсә бит инде, анда ниндәйҙер, һәм ул ғаилә ниндәйҙер тирмәгә кереп, ял ваҡытын үткәрә алырға тейештәр инде. Һабантуй ул халыҡ байрамы, һәм беҙ бит инде хатта официаль документтарҙа шулай уҡ ул халыҡ байрамы булып килә бит, народный праздник Һабантуй. Шуға күрә без халыҡҡа боролоп, уны халыҡ өсөн эшләргә тейешбеҙ дип ышанабыҙ инде.
Бұл идея, бұл яңы формат шулай халыкарасында популярлык алыр дигән ышаныстабыз. Буны әле тамамланманы. Негез бұл презентациялар, брошюраларның якын арала Каһир айында ырулар йыны булырга тиеш. Әлеге вакытта без ошо язнала Илешкә юнәләбез. Илештә безнең кыргыз ыры яшәй. Илештә генә түгел инде. Илештә һәм Ситтәш районнар битендә Бакалы, Шаран, Туймазыла, Ярмәкәйдә хатта шуңа күрә ул һуҙылып яшәгән бер кабилә инде. Һәм ошо кабиләнең вәкилләрен без 16 апрельдә Илештә көтәбез һәм алар килердәр дип ышанабыз инде. Анда шулай ук без ошо презентациялар үткәрәбез. Шулай гербты һайлайбыз. Кыргыз ырыуының гербы әлеге вакытта проекты әзер. Гадәттәгесә ошо кордарда безнең мастер-класслар үтә бит инде. Мәргән уксы килә Юлай Галиуллин бит инде, үзенең мастер-класслар менән бит инде. Анда без үсмерләр менән эшләйбез. Шулай ук Тамыр студияһы килә һәм Акбузат журналы шулай ук үзенең программаһы менән килә. Һәм ышанабыз инде ошо безнең корыбыз, кыргыз ырыуының йыны бик матур үтер. Һуңынан инде безнең Туймазы калаһы, Туймазы районы, ул бит инде анда дөйем алганда бернисә ырыу бергә яшәй бит инде. Канлы, Кыбау, Тамьян, Әйлеләр, Йыландар һәм аларны берләштереп ошо исгәләтергә зональный йын дип әйтергә була. Туймазыла без яки Октябрьский анда инде без нидәр менән һөйләшербез, активистлар менән конкретный урыныбызды һайларбыз дип ышанабыз инде. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Эшегездә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстанның стратегик тикшеренүләр институты социаль-мәдәни анализлау үҙәге итәкчеһе, тарих фәннәре кандидаты Юлдаш Юсупов менән без Башкортлар проекты турында һөйләштек. Тарихи тамырларыбызды онытмайык. Һау булыгыз.